Alga таба атлыйбыз. Бүген 10 июль көнне үзенең 60 яшьлек матур юбилеен Яңа Земница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Расим Җәфәр улы Саддыков та каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән аны ихластан котлап, апасы Расимә Җәфәровна, тормыш иптәше Петр Иванович, балалары Нягим, Илнур, Миләүшә гаиләләре белән җылы теләкләрен ирештеләр. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелленем. Бүген карап аптырап торам. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Расимәң белән дистәләгән еллар бергә гомер итәсез. Ике балагызны, күз нурларыгызны бик тәртипле итеп тәрбияләдегез. Хәтта 2 оныклы бабай да булырга өлгердең. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Гаиләңдә чын хуҗа булып торасың. Озак еллар авыл җирендә комбайнер, тракторист вазифаларын башкардың. Ә соңгы елларда авылны су белән тәэмин итәр өчен тырышлык куеп хезмәт итәсең. Бер сүз белән әйткәндә, бар вазифаңны җиренә җиткерә алып, бу якты дөньяда бәхет татып яшисең. Шушы түгелме, энем, бу дөньяның максаты? Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышыгыз нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Ә бәхет кышларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк-бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 60 яшьләр тулды менә, җитештең бабай булып. Оныкларыңны кычасың якты шатлыкка тулып. Бел кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Расимәң белән кулын кулга тотынышып атлагыз. Оныкчаларны күрергә хыял максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Кадерле Расим Җәфәрович, якыннарыгыз юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр сезгә бүләккә юллыйбыз. Жырлыйм сезнең өчен янып көямін. Шатлыкларым барда сезнең өчен, хәсрәтләрем җилгә сөйләремін. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Киңәшчеләрем бисез туганнар, киңәшлеш белән таркалмас. Сакла Ходай безне ялгышлардан, бер югалсан туган табылмас. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Туганнарым минем, туганнарым, һәрберегез якын йөрәккә. Шундый бәхет килер иде микән теләп тә. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын
tağın tağında. Көңіл көгем аясы жанымы тыныш, туғандарым болса yanımdan. Sağ selamet bulup күрешулер, nasip болсын tağın tağında. Көңіл көгем аясы жанымы тыныш, туғандарым болса yanımdan. Sağ selamet bulup күрешулер, nasip болсын tağın tağında. Nasip болсын tağın tağında. Nasip olsun tağın